җитмәсен, бар нәрсәгә вакыт җитмәгән күк, китәргә дә вакыт җитмәсен, бар нәрсәгә вакыт җитмәгән күк, китәргә дә вакыт җитмәсен. Hürmetli rayondaşlar, dostlar, tuğanlar, sizni barıгызны да yakınlaşıp gülüşü яңа yıllar bilen tebrik etem. Sizge isenlik, sağlık, bäxetli turmuş, şulay uк әти-әниләрегез sağ selamet bulsun. Barыбыз да исән сау буlayык. Шушылай һәр вакытта да selamet bulup, киләсе елларга да шушылай очрашырга язсын.